Xayrlı gün Tatarstan, xayrlı gün, hürmetli televizor qarawçılar. Bugün 7 sentyabr, Duşanbe. Min Elza Ahmedjanova ham tapşırıbızның ijat türkümü şoшу minutlarda bizning bilan bo'lgan har bir tomoshachiga xayrlı, motor kunlar tilaymiz. Tapşırıbızның başında tarixqa kirib qolgan qay bir voqealar turында qisqacha. Bugün xalqaro Zangarkuk için Shista havo kuni belgilab o'tiladi. Onun taqdimi bilan bu kun bu yil birinchi taqdir o'tkaziladi. Maqsadi tabiatni pichiratuga qarshi e'tiborni orttiruv. Galim tabiplar aytuvuncha, o'lim ketimlarining ishdan birilishi naq mana atmosferaning pichroq bo'luvi bilan bog'liq. 92 yıl ilk SSSR'da Qizil Bayroq ordeni bo'ldirildi. Әлеге maqtov belgisi ilk ham hukumat oldida zo'r xizmat qozonishlar uchun berildi. Orden so'nggi taqdir 1991-yilda topshirilgan. 1812 yılının 7 sentyabrında Borodino urushi bo'ladi. Vatan so'g'ishining berilishi tarixga eng qonli bo'lib kirib qala. Rus armiyasining 38 ming, fransuzlar yog'idan 58 ming harbiylar halok bo'ladi. Merkezimiz Qozonda dünyada birden-bir bo'lgan Tatar kitabi tarixi muzeyi açılığa bir yıl o'tib ta ketdi. Muzeyning ishchanligi, shulay qo'ygan maqsadlarining turmushga ashuvi turында biz studiyamizning qonog'i, Tatar kitabi yurti direktori, tanilgan shag'ir Luiza Yansuar bilan сөйләшербез. Xayrli kun Luiza, isanmisiz? Бик шатбыз sizni күрергә. Min дә шулай. Tatar kitabı yurты үзенә беренче юнәлеш сыдырган күп функциялы үзәк булып эшләп килә. Менә бу никадәр үзен аклы икән. Шуны беләсебез килә иде. Менә бит инде ул Татар китабы йорты дөньяга бер дип әйттегез безгә. Шуңа күрә иң беренче чиратта инде ул тарихи аспектны үз иченә ала. Аңлашылганча, борынгы кулъязма китаплардан алып, бүгенге китапларга кадәрге экспозицияларда һәм шул ук вакытта фондларда сакланган без дөньяга чыгарып, музей киңлеге аша кешеләргә күрсәтергә тиешле тупланмаларны дип әйтик инде. Менә без бер ел эчендә, бер ел дәвамында эшләгән вакытта күбрәк аудиторияны җәлеп итү, тышкы аудиторияга юнәлтелгән ниндидер чаралар белән чаралар өстендә китте китап йортында. Менә бу ел инде без бер яшебезне яңадан ачылганнан соң тутыргач, күбрәк менә фондларга кереп, Әбу Галисина белән Әбел Харис мәгарәсенә кергән кебек, күбрәк шунда эшкәрәк кереп, ниһаять әле моңарчы күренмәгән, үзебездә белеп бетермәгән әйберләрне дөньяга чыгарасыбыз килә башлады. Булай ул үзенең шул полифункциональлыгын дәвам итә. Шулай ук күңел ачу, киң аудиторияга каралган массачыл чараларны да үзенең эшенә алачак. Һәм инде менә без быел башлап җибәрәсебез килә шундый студентларга һәм укучыларга юнәлтелгән, аларны тәрбияләүгә юнәлтелгән берничә шундый юнәлештәге эшчәнлекне алар турында әле сөйләрбез алга таба. Татар китабы тарихи экспозициясе шулай да нәрсәдән башланып китә? Менә килүче иң беренче нәрсә күрергә тиеш? Иң беренче чиратта килгән кешеләрне менә сез үзегездә игътибар иткәнсездер, кергәндә башта заманчалык җәлеп итә. Гаҗәпләнәләр, ничек иттереп шундый борынгыдан килгән татар китабы тарихына шундый заманча иттереп кирип китәбез дип. Чөнки аның беренче катында без китап кибетенә килеп эләгәбез, шунда ук без төрле чаралар үткәрә торган шундый, без аны коворкинг зона дип йөртәбез инде, шуңарак тартым залга килеп эләгәбез. Эшкә кергән вакытта инде музейның эшенә кирип киткән вакытта күбрәк җәлеп итә рун язуларыннан торган шундый безнең стилизацияларын тора бит инде. Менә шулар аша тарихның, безнең язма тарихының никадәр борынгы икәнлегенә килгән экскурсияга кешеләр игътибар итәләр һәм күбесе белмәгән дә була. Менә рун язулары турында, уйгыр графикасы турында, алардагы гарәп графикасы турында гына күбрәк белгән булалар һәм бу әйбер үзенә шундый портал кебек җәлеп итә. Шәриф Камалның музей фатиры да үзенә шулай тартып тора, тамашачыларны, килгән кешеләрне шулай белүемчә, ул берничә ел яшәгән бу йортта. Шулай бик матур итеп эшләгәнсез ул экспозицияны, ул ич бүлмәдән тора торган шушы музей фатирны. Безнең музейның экспозицияны эшләүче төркеме, командасы дип әйтик инде, ул төрле яшьтәге чын профессионалларны үз эченә алып тора һәм аны чынлап та
торгызган вакытта инде күп көч куйганнар, нәкъ менә аның үз чорындагы атмосферасын саклап калу өчен. Без әле хәтта ачылыш вакытында артистларны җәлеп иткәндә дә бер ел элек аның нәкъ менә шул чорына кайтарырга теләдек кешеләрне, шунда алып керергә. Һәм ул чынлап та бик зур энергетикага ия бүлмә. Мин үзем дә беренче эшләргә килеп кергән көннәрдән башлап, хәзерге көнгә кадәр бик үз итәм ул бүлмәне. Шәриф Камалның бүгенге көндә нәсел дәвамчылары да бар. Шуларның берсе Эльза ханым Шакирова Байгилдиева. Без аның белән шушы көннәрдә очрашып, музей буйлап сәяхәт кылган идек. Әйдәгез бергә шуны карап китик. Шәриф Камалның нәсел дәвамчысы Эльза Мустафа кызы Шакирова бу йортка килгәндә һәр вакыт дулкынлану хисләрен кичерүен яшерми дә. 9-нчы дистәсен ваклаган бу мөлаим ханымның бала чагы хатирәләре янә яңарып китә. Күңеле тулырга гына тора бирде. Монда без керә идек, хәзер мин йөрим бу өйгә, әйтерсең Мәккәгә. Кичкенә генә хаҗ авырсам да, башым авырса да, аякларым да начар йөрсә, мин киләм монда, әйтерсең хаҗка. Шундай шулай менә үз ичемнән инде бөтен гаиләдән киткән кешеләрне, бәндәләрне мин гел аларны инде искә алам. Үземчә гел әйтәләр бездә син бик дәвәнием инде ул шаныган кеше шана иде. Ул әйтә, только кешенең Алла ичендә булырга тиеш. Кирәкми аны бик күп силеп ирергә. Шуның өчен мин инде, миңа бу генә кичкенә генә хаҗ. Бүген мин тагы килдем монда. Эльза ханымның әнисе Мәрьям Шәриф Камалның иң яраткан бер туганының кызы була. Яшь кына нәни Эльза әнисе белән бу йортка дәү әнисенең хәлен белергә килә торган булалар. Тәрәзәләргә күз салсам, дәү әнием карап торасыман ди ул. Вот кичкенә вакытта без монда гел уйныйдык. Безгә бу диварлар, алар бу баскычлар, без шунда шуап шәйдек тә, бик кызык була иде ул. Малайлар шуайдылар, без инде карап, кызлар карап, шунда сыкланайлар иде. Эльза Мустафовна күңел түрендә йөрткән хатирәләрен сәгатьләр буе сөйли ала. Алай гына да түгел, һәрбер мәгънәле вакыйганы шигъри юлларга да төреп ала. Шәриф Камалның музей фатирында урнаштырылган экспонатлар арасында Эльза ханым гаиләсендә сакланган әйберләр дә урын алганнар. Байгилдиевлар өчен истәлекле көннәрнең берсендә шушы бүлмәдә Шәриф Камалның безнең арттан килүче буыннарны якты, матур киләчәк көтә дигәндә бер яшьлек Эльза да була. Әлбәттә, бу вакыйганы ул хәтерләми, ләкин нәсел өчен горурлык хисе кызчыкка кичкенәдән үк сеңеп килә. Фамилияга тап төшерми, Эльза Мустафа кызы, балалар табибы, Казан медицина университеты доценты булып, 75 яшенә кадәр хезмәт итә. Әлегә хаватырышына бүленеп торабыз, соңыннан очрашып, Луиза Янсуар белән әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Безнең белән калыгыз. Шушы минутларда безгә килеп кушылган тамашачыларга матур көн, күтәренке кәеф телибез. Бүген студиябыз кунагы Татар китабы йорты директоры, танылган шагыйрь Луиза Янсуар. Аның белән әңгәмәбезне дәвам итәбез. Луиза, менә мәшһүр татар китаплары экспозициясендә Коръәнгә зур урын бирелгән. Ә менә экспозицияны туплаганда, китапларны шушы урнаштырганда нәрсәләргә игътибар иттегез? Ничек аларны сез сайлап алдыгыз шушы экспозицияга куер өчен? Коръәнгә зур урын бирелүе ул табигый бит инде. Татарда ул китап дигән сүз үзеннән-үзе ул Коръән белән ассоциация уята дигәндәй. Ә китаплар сайланган вакытта моны шулай ук фондлардагы булган иң татар китабының иң затлы үрнәкләре булган китаплар, һәм инде ул әлбәттә төрле аспектлардан сайлана. Мәсәлән, безнең төп экспозициядә урнашкан китаплар, алар тарихи яктан да эзлеклелекне күрсәтеп торучылар булалар. Мәсәлән, шул Кылгалинең 18 гасырда
андагы нөсхәсеннән башланган экспозиция. Ул инде дәвам итә бүгенге 20-нче гасырның иң үзенчәлекле булган китапларына кадәр. Әлбәттә, анда Алтын Урда чоры да бар, анда 19-нчы гасыр инде китапларның менә география дәреслекләре шулгаймы. Анда математика дәреслекләре чыга башлаган чорларга, әлбәттә, аннары инде ул бәйле төрле шәхесләр белән дә менә нәшриятләр пайда булгачтын, андагы нәшриятның җиһазларына да бәйле ул, әлбәттә, китап басу җиһазларына да бәйле. Ул шул ук нәширләрнең язмышына, тарихына да бәйле. Ягъни менә шушы эзлеклелек ул башыннан алып ахырына кадәр укылырга һәм инде кешеләр язмышлары белән китап язмышының һәм безнең милләт язмышының ничек бәйләнештә икәнлеген күрсәтер өчен шундый эзлеклелек белән оештырылган. Безнең тагын бер үзенчәлекле бүлмә бар, аны балалар бик ярата. Студентлар бик ярата килгән вакытта, менә сез хәтерлисез, анда китапларны тартып чыгарып була. Ягъни ул шундый витриналар итеп эшләнгән. Ул инде шушы дизайнерларның безнең фантазиясе башкарылган чыннан да зәвыклы матур итеп эшләнгән. Ул аны ачып җибәргәчтен анда язып куелган дәреслекләр, мәсәлән, андаймы сүзлекләр, ягъни анда инде урнаштырылган татар китап дөньясында менә шушы өлкәгә караган иң затлы үрнәкләр, мәсәлән, ул иң төп дәреслекләр борынгыдан алып бүгенге көнгә кадәр, сүзлекләр белән дә шулай ук. Әйтик, анда этнография белән бәйле бер бүлек бар. Анда, мәсәлән, шул Гай Тахировның китаплары, Әхмәтҗановның Аш-су китаплары, алар бит һәрбер татар йортында булган китаплар. Менә ул шундый үзенә бер эзлеклелек һәм безнең милли кодыбызны, милли культурабызны күрсәтә торган бер чылбыр дип әйтер идем мин. Татар балалар китабы экспозициясе, тагын бер экспозиция сезнең күркәм йортыгызның. Әйдәгез шунда хәзер бергәләп сәяхәт итеп алыйк әле. Әйдәгез. Шәриф Камал музей йортының бер бүлмәсе тулысынча балаларга бирелгән. Интерактив залда биргә килүче нәни китап сөюче дуслар шундук тылсымлы китап дөньясына чумалар. Бүлмә диварларының бер ягын танылган рәссам Фәрида Хасьянованың татар халык әкиятләренә ясалган рәсемнәре бизәсә, икенчесендә исә Габдулла Тукай, Муса Җәлил кебек татар классиклары әсәрләренә нигезләп ясалган иллюстрациялар урын алган. Биредә шулай ук бүгенге көн язучы шагыйрьләрнең яңа гына бастырылган иҗат җимешләрен дә күреп була. Татар, рус һәм инглиз телләрендә эшләүче интерактив күңел ачу җайланмасында исә теләкләре булганнарга яраткан китап геройларын сайлап алып, аларны төрле төсләргә буяу мөмкинлеге дә бирелгән. Бүлмәдә урнаштырылган экспонатлар арасында иң кадерлесе төрле елларда дөнья күргән әлифбалар. Әлбәттә, һәрбер саны кыйммәтле безнең өчен, чөнки ул безнең тарихыбызны чагылдыра. Безнең әби-бабаларыбыз әле революцияга кадәр гомумән гасырлардан гасырга ул гарәп шрифтында килгән әлифбадан укыганнар. Әлифби, әлифбаның этимологиясе дә шуннан барлыкка килгән. Беренче гарәп хәрефләреннән әлиф һәм ба. Инде сезнең алдыгызда менә шәкертләрнең дәфтәрләре, шул ук вакытта бик үк матур, тышлыклы, рәсемле, сюжетлы ясалган Иван Николаевич Харитоновның 1912 елда чыгарылган әлифбасы, рәсемле әлифбардан Шакирҗан Таһирның әлифбалары. Инде революциядан соң безнең әлифбаларга идеология килеп керә. Менә эшче белән крестьянның кулга кул тотышып ясалган рәсемнәре, шунда герб Советлар Союзының. Советлар чорында безнең әлифбабыз берничә тапкыр үзгәрешләр кичерде. Анда сез беләсез торгансыздыр. 1927-29 елларда тулысынча инде гарәп әлифбасы латиница белән алышынды. Менә сезнең алдыгызда әлеге язу белән язылган әлифбалар латиница белән. Шулай ук татар теле дәреслеге биредә урыслар өчен 1930 елгы китап. Чөнки татар автономиясе игълан ителгәннән соң татар телдә инде рус теле белән берлектә дәүләт теле итеп игълан ителә. Шул ук вакытта 1939 елда инде латиница тулысынча кириллица күчерелә. Менә сезнең алдыгызда бик кызык кына балаларда бик күп сораулар бирәләр. Зурлар өчен әлифба. Билгеле булганча, әлифбаны без беренче сыйныфта өйрәнәбез. Ул безнең беренче китабыбыз, ә монда зурлар. Чөнки язу алышыну ул зурларны да, балаларны да бер парта артына утырырга этәргеч була, этәрә. Шулай ук төрле чорларда укыган балаларның фоторәсемнәрен туплаган коллаж.
Бирде революцияга кадәр без беләбез инде алар угучы балалар шәкертләр дип аталган, инде совет чорында октябрят, шулай ук пионер, комсомол, әмма аларның бөтенесен берләштерә китап сөю, китап уку. Йортта төрле әдәби очрашулар, күңелле программалар, флешмоблар үткәрелә. Якын арада нинди программа әзерләдегез? Менә без сентябрь айыннан башлап, инде мәктәпләргә ниһаять балаларны кабул итә башладылар. Уку йортларына, студентларына дигәндә яймы бу зур сөенеч, чөнки сусаган идек дөньяга чыгарга. Әти-әниләр дә сусагандыр балаларны ниндидер кайларгадыр мәдәни урыннарга алып барга дип өметләнәбез. Менә безнең сентябрьдән башланып китәчәк программа ул күбрәк нигезләнгән нәкъ менә шул мәктәп балалары һәм студентлар өчен. Аерым гына әйткәндә менә безнең башланып китәчәк әдәби музей курслары, ул экспонатларны күрсәтү, шулай ук фонттагы кулъязмалар белән ниндидер материаллар белән таныштыру, ул безнең быелгы яңа курс белән Резда Гарипова белән Зөлфәт Закиров Тинчурин театр актерларының курсы белән Казан театраль училищесы аның беренче курс студентлары белән. Шулай ук башлап җибәрергә торабыз. Музей 21 дигән без шундый проект ниятләгән идек пандемия вакытында. Без төшердек язучыларны, төшердек музей экспонатларын һәм инде менә шуларны матур иттереп бер упаковка дип әйтегендә русча төреп, укытучыларга һәм студентларга тәкъдим итә торганрак шундый характердагы бер проект ул. Ягъни без анда музейны да күрсәтәбез, шул ук вакытта бүгенге әдәби китап ничек яшәеш процессында күрсәтәбез. Менә ул тиз арада безнең платформаларда, социаль челтәрләрдә аның турында игъланнар булачак. Инде музейның менә бу бер ел эчендә барлыкка килгән планы, программасы ул шулай ук дәвам итәчәк. Әйткәнемчә, безне тышкы дөнья белән бәйләп тора торган, безнең порталыбызны ачып тора торган программалар, алар табигый рәвештә узган елдагыча дәвам итәчәкләр. Танышып кына барырга кирәк, шулай битләп белдергәннәрне, кызыксынганнарны Instagram челтәре аша бик күп карап баралар һәм инде карыйлар, шулай ук ВКонтактедан без менә социаль челтәрләрдә директка язган һәркем белән аралашабыз. Турыдан-туры миңа да язырга була, директка язып таралашырга була. Миңа калса, ул бүгенге көндәге иң демократик ысул һәм кешене иң җәлеп итә торган ысул да. Бик дөресте. Сез безнең Луиза танылган шагыйрь. Кызганычка каршы вакытыбыз ахырына якынлашып килә. Шуңа да сездән шигырьләр ишетә алмадык инде бүген. Ләкин тапшыруларыбызның алдагыларында без сезне бик рәхәтләнеп көтеп калабыз. Килеп, безнең күңелләребезне рухландырып, шигырьләрегезне укып китсәгез, бик тә рәхмәтле булыр идек. Рәхмәт. Бүген көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар телибез. Йортыгыз шулай көннән-көн матурланып үсеп торсын. Амин, шулай булсын. Бүгенге менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәрбер көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.